Диңгез күзе күленнән су кошкан, Марий Эл Республикасындагы үзенчәлекле табигать һәйкәленә ни булган, күлгә су кайтырман. Эфирда Таяну ноктасы тапшыру, студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, без бүген дә онлайн режимда эшлибез, әңгәмәдәшләр Skype аша элемтәдә. Илгизәр әфәнде, башта морской глаз диңгез күленең уникальлыгы турында сөйли башласак иде ул. Ни өчен халык аны шулай яратып өлгергән икән? Шуннан да безнең дөньяда шундый уникаль урыннар бик күп дип әйтегәндә, менә безнең уртача Идел тирәләрендә дә шундый күлләрне без күзәтәбез. Мәсәлән, менә сез әйткән диңгез күзе дигән күл, шул карст күлләрнең арасында бер шундый матур урыны булып тора инде. Аны күптәннән инде кешеләр белеп, аның янына барып, аның тирәсендә төрле бәйрәмнәр үткәреп, элек-электән шулай булган ул. Безнең өчен, конечно, андый әйберләр бик күңелле түгел, шулай күл чып китүе, аның суы китеп баруы. Мин уйлаганча, аны бик әйбәт кенә аңлатып бирәләр безнең гидрологлар, географлар дип әйтим инде. Әмма табигать ягыннан чыннан да ул күл безгә бик кызыклы дип әйтик инде. Бездә булмаса да, барыбер безнең өчен бик күңелле булып тора ул. Гидрологка сүз биргән Иршат Шихапов ни уйлый икән әлеге күл турында видео карап алабыз. Морской глаз күле ул типик карст күлләренә керә. Андый типтагы күлләрнең барлыкка килүе дә су режимында карст процесслары белән бәйле. Карст процессы ул геологик процесс, җир астындагы суда эриткән тау токымнарын, акбур, доломит, изис кебек тау токымнарын җир астылар эритеп, куышлар барлыкка килүе. Андый тирәдә җир астында савыт-саба җыю губкасы кебек система барлыкка килә һәм анда куышлар, тоннельләр, ярыклар һәм карст күлләре шул системаның бер элементы, көн яктысыннан чыккан элементы булып тора. Гадәттә андый күлләрнең төбендә панор дип аталган зур куыш була һәм шул куыштан җир сулары басым белән чыгып бер тигезлеккә менәләр. Андагы су китүенең инде шул җир асты суларның басымы кимүе белән аңлатып була. Ник ул басым кимегән, анысы инде төрле сәбәпләр булырга мөмкин. Бәлкем кайдадыр яңа куыш барлыкка китеп, су шунда киткәндер. Җәй кыры булып, су запасы җыелып бетмичә, кыш буенча анда булган елгалар ул су запасын киметкәндер. Анысын әлегә әйтеп булмый. Менә шул сәбәпләрне ачыклыйсыз иде. Шуннан да Шамил әфәнде, ни өчен инде гадәти күлдә дип әйтик су китә? Ансы аңлашыладыр бәлки. Ә менә мондый үзенчәлекле карст табигатьле күлләрдән су ни өчен китә ала икән? Сез сәбәпләрен белмисезме? Гади карст процессы булмаган күлләрдә ул итене чынлап торып табак кебек, анда су җыела, ниндидер чишмәләрдән агып кергән мөмкин, яңгыр ява, кыш көне яуган кар эри, шулай итеп су җыела анда. Шуңа күрә водоупорный булган эслектә генә җыелган сулар тора бит алар. Андый күлләрдәге су ничек китә? Ул кояш җылысы нәтиҗәсендә парга әйләнеп кенә китә. Ә менә бу безнең карст күлләре, аларның табигаты гел башкача. Чөнки аларның барлыкка килү процессы да башкача. Ничек? Менә безнең Татарстанда шундый ук бик матур күл бар, Акташ упканы дип атала ул. Әлмәт районында. Аның ничек барлыкка килгәне гел тарихта бик ачык итеп язылган. 1939 елда Пьянзин фамилияле бер тракторист кыр эшләр алып барган вакытта бер җирдән барганда менә шушы убылып төшә. Трактор белән ул кеше юкка чыга, шунда упкынга төшеп китә. Шул вакытта әллә кайдан су килеп чыга да астан, менә шунда күл барлыкка килә, су күтәрелә. Баштагы тирәнлеген үлчәп карыйлар, 52 метр була ул. Бүген көндә ул әкренләп кенә күмелә бара ул күл. Бүген көндә тирәнлеге 25 метр санала. Ул бик ошаган, менә бу диңгез күзенә бик ошаган. Алар бер үк төрле күл дип әйтәсем килә инде минем. Ләкин нәрсәдән килеп чыга? Күп вакыт җир астында кайдан су барсын анда? Без бит менә белмибез. Без җир өслегендә агып торган елгаларны күрәбез. Аларның киңлеген күрәбез, тирәнлеген үлчәй алабыз. Суның кайсы яктан кайсы якка акканын без аны күрәбез. Аннан кала җир асты елгалары да бар бит. Алар бик күп. Бик күп җир асты елгалар, алар төрле тирәнлектә агалар.
Менә Карс күлләре ничек барлыкка килә? Менә шу җир асты елгасы. Карбонат токымнар бездә Татарстанда бик күп, ул Мариилда да шул карбонат токымнар. Карбонат нәрсә ул? Ул токымнар су белән аралашкан вакытта су аларны эретә. Һәм куышлар барлыкка килә. Менә ул куыш җир астында барлыкка килгәч, су аны юып чыгара бит инде бөтен карбонатларны. Куыш барлыкка килә. Авырлык кеше тәсирендә эскә катламнар җимерелеп төшә дә, су басым белән эскә килеп чыга. Менә шулай барлыкка килә ул шундый Карс күлләре. Сез аннары әлмәттәге культурында әйттегез, ләкин популярлык буенча халык ни өчендер һәрвакыт нәкъ менә диңгез күзенә агылды. Инде күпләп килделәр. Олеся Антипова халык фикерен турында да әйтеп китер, бергәләп видеоязманы карап алыйк. Менә безнең халкыбыз бик табигатька ышана торган халык инде. Әни әйтә торган, әбиләрдә әйтә торганнары ишеткәнем бар. Су янына килгәч, теләсә нәрсә әйтмә, әшәке сүзләрдә әйтмә. Су тота дип әйтә торганнары. Әле аның янына килеп, берәр нәрсәсе күп кеше килде бит инде аның янына. Экскурсияларда бик күп булды. Әле аның янына килеп берәр нәрсә ошамады микән бу суга. Шуңа күрә югалды микән? Белмим инде нәрсә әйтергә дә. Үзем дә борчылам. Бу су тагын тулыр микән? Әйдәгез әле дуслар, бик борчуларга бирешмибез. Әле җәй көне ул тагын тула. Менә бу фикер дөрес микән, җәй көне тагын тула? Илгизәр әфәнде, аннары халыкны да гаеплиләр. Әлеге күлнең дип әйтик инде су китүендә. Шуннан да кешелек факторы да роль уйный аламы әлеге күлдәге суның кимүендә? Әлбәттә, чөнки менә без беләбез бит инде хәзер без сулыклардан бик күп кенә суны үзебез хуҗалык өчен алып барабыз бит инде. Мәсәлән, бакчаларда, бөтен җирдә су яңгырлар бераз кимесә, тизрәк шуннан насослар белән шул суны суырттырып, үзебезнең бакчаларыбызга җибәрәбез. Шуңа күрә инде җир астындагы сулар да, аннан соң өстәге сулыкларда алар суны кими бара. Кими баргач, шуңа күрә бит инде кая китергә. Яңгырларда явып тормаса, шуңа күрә әйтәм, шундый хәлләр бар. Менә рөхсәт итсәгез, тагын бер мисал китерим, чөнки Шамил Шагич әйтеп китте менә шул күлләр турында, Әлмәт районындагы. Мин шундый хәлне беләм, тагын менә Спасск районында дигән анда бер күл бар. Аны инде халык Мочилка дип әйтәләр. Монда да менә без барганыйк шулай бер экспедициягә шул тирәдә шундый хәл булган. Шул күлгә трактор төшеп китеп, әллә нинди янында шул тирәнлеккә батып, аны кычкаран бик күп вакыт үзләш кына чыгарганнар. Менә шундый хәлләр бездә дә була икән. Шуңа күрә әйтәм, безнең күлләрне якларга тиеш, ничек булса сакларга тиеш аларны. Безнең бит республика уникаль дип әйтик инде. Мәсәлән, менә безнең территориябездә хәзер вакытта 8000 тирәсе күл генә исәпләнгән. Беләсезме? Алар төрле районнарда, бөтен җирдә урнашкан. Күбесе алар, конечно, безнең рекордсмен булып бара инде. Шишмә районыннан да, Балтач районы, Черемша районнары. Шуңа күрә менә ул якларда табигать сакларга бик күп игътибар бирәләр. Сез беләсез инде, безнең бит инде бөтен сулыклар хәзер дәүләт кадастрына кертелгән. Шул кадастрга кертелгәч, аларны хәзер без саклыйбыз. Ничек булса да кешегә җиткезәбез. Анда эшләрне, хуҗалык эшләргә ярамый, сакларга кирәк дип, шишмәләрдә беләсез инде, һәр халык андый тирәләрне ярата, ул урыннарны киләләр, су алалар, сөйнеп утыралар, чиста суны эчәләр. Ул бик күңелле хәл инде татар халыгында гына түгел ул. Һәм Илгизәр Гайнетдиновның да үз фикере бар әлеге мәсьәләгә карата, тыңлап үтик әле. Бүгенге көндә шундый проблема бар. Соңгы 10-12 елда дип әйтик, явым-төшемнәр аз булу сәбәпле Татарстан Республикасында күрше-тирә регионнарда һәр елны корылык күзәтелә. Ул кайбер айларда яки җәй буена дәвам итә. Бу исә атмосферадан килүче яңгыр, кар суларының кимүенә китерә, ә булар исә үз чиратында җир асты суларын туендырып торалар. Һәм җир асты сулары белән өстән яуган җир өстендәге дымның бергә кушыла алмау сәбәпле климат үзгәрә. Әлбәттә инде корылыкка да китерә, аннан соң җәнлекләрнең, үсемлекләрнең кимүенә яки флора һәм фаунаның ярлануына сәбәп булырга мөмкин.
Шамил әфәнде, менә монда сәбәпләр санап үтелде, инде Илгизәр әфәнде дә әйтеп киткән иде. Шуннан да, әгәр дә без кешелек факторын алсак монда, табигый үзенчәлекләрне менә ниндирәк күрсәткечләр дип әйтергә мөмкин икән, нәрсәгә бәйләргә мөмкин мондый үзгәрешләрне? Менә Илгизәр әфәнде әйтеп үткәнчә 8000-гә якын күл бар бит инде. Безнең Казан тирәсендә күбесе карст күлләр алар. Күбесе. Менә шул ук Кабан күлләрен алсак, ичесе дә алар карст күлләре. Аннан соң Раифа күле бар. Раифа күленең татарча исеме Черек күл дип атала. Белмим, нигә шулай атаганнардыр. Аның суы да бик чиста, бер уйлаганда. Тирән күл бар, Либяжи күлләре, Акыш күлләре, шул ук тирәдә. Алар барысы да карст күлләре. Карст күлләре, алар заграк яши. Һәр күлнең үзенең бит аның тормышы бар. Иң борынгы күлләрнең берсе булып тора Байкал күле. 38 миллион ел элек барлыкка килгән, һаман да әле бик матур булып тора. 1645 метр тирәнлеге аның иң тирән җирендә. Кечкенә күлләр, менә 8000-гә якын күлнең, аның 7000-гә якын күле бик кечкенә генә күлләр. Ул күлләр күбесенчә гомерләре, тормышлары узын түгел алар. Алар әкренләп кенә юкка чыгалар. Юкка чыгуның төп сәбәбе ул күлләрдә су үсемлекләре күп үсәләр дә, ул күлләр әкрен генә сазлыкка әйләнәләр. Һәм шулай итеп күл юкка чыга. Менә галимнәр санаганда ел сайын 10-15 күл Татарстанда юкка чыгып бара. Менә аларны ничек сакларга киләчәктә? Бу хакта без рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңавастыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы Диңгез күзе күле турында сөйләшәбез. Марий Эл Республикасындагы шуннан да уникаль күренеш. Инде тапшыруның беренче өлешендә әйтеп киттек, халык та килә, инде фотоларга төшә дип, менә андагы суның да зөбәрҗә төстә булуы үзенчәлекле бит әле. Илгизәр әфәнде, нәрсәгә бәйле бу менә күлнең төсе дип әйтик. Бу шулай уйнаның чисталыгына ниндирәк йогынты ясый. Монда Шамил әфәнде әйтеп китте бит, күлләр ел саен юкка чыга дип. Менә бу күрсәткечләр һәм үзенчәлекләр шулай күлнең торышына бәйлеме? Әлбәттә, мәсәлән, менә карагыз әле, менә географлар әйтеп киткәнчә, Шамил Шаһит әйтте инде, безнең күбесенчә Казан тирәсендә карст күлләр бит инде. Татарстанны гомуми алсак инде, ул чакта безнең күбесенчә алар без әйткәнчә инде чыгышлары тугай күлләр дип әйтәбез инде. Долинный дип әйтсә урысча дигәндә. Алар менә чыннан да аларның яшәүләре зуррак була инде. Менә хәзер саклау турында. Менә сез әйтеп киттегез, алар күбесенчә бит инде кеше факторы аларга тәэсир итә. Шуңа күрә иң беренче менә аларны саклауганда иң беренче законнар була тиеш. Дәстәгенә сакламаса, хайваннарны, күлләрне, үсемлекләрне. Бездә ул чакта бик әйбәт кенә мисал бар, чөнки безнең республикада бик күп кенә законнар сулыклар белән бәйле. Мәсәлән, безнең менә су хуҗалыгы комплексын саклау буенча берничә дәүләт программаларда алынган. Алар ярдәмендә без сулыкларга менә шундый игътибар бирәбез. Аннан соң сез беләсез инде, без бит инде кадастр турында әйтеп киткән, безнең сулыкларны саклыйлар 2 юл буенча инде. Бер яктан менә сез әйтеп киттегез, табигать һәйкәлләре булып оештыралар аларны инде. Икенче яктан инде без беләбез, күп кенә күлләрне безнең дәүләт табигый тыюлык дип атала. Аларның сак формасы ныграк дип әйтим инде, көчлерәк, чөнки анда инде шиклиләр күп кенә хуҗалык эшләрен. Шуңа күрә менә өметләнеп торабыз, шундый формалар булган чакта, законнар булган чакта, Алла бирсә, безнең күлләребезне киләчәктә сакланыр дип торабыз инде. Яңгырлар явып торса, ул чакта аларга шулай аларны су биргәндә инде карст күлләребездә, шул тугай күлләребездә сакланып калыр дип өметләнеп калабыз. Кешеләрдән дә тора дип әйттек, ләкин шул ук табигатьнең үзенчәлекләре бардыр, бәлки монда инде шул табигать үзенчәлекләренә дә яраклашу бардыр күлләрнең. Ул инде кире бура алмаслык процесста булырга мөмкин. Иршат Шихаповның тагын фикере бар иде. Тыңлап үтик әле. Москва күлне кире кайтсак, һәрбер күл үз режимы белән үзгәренә яши, андагы су күләме арта да, кими дә. Әмма карст күлләрендә ул процесслар ачыграк күренә, чөнки анда су күләме азрак. Карст Москва күлендә 12 мең, уртача 12 мең
кубометр су булып, шуның 8-9 мең кубометр киткен. Ул күлләр өчен бик зур сан түгел. Шуңа күрә мин киләчәктә Марсгаз күрә кире үз хәленә кайтыр дип өметләнеп калам. Белгәнемчә, якын тирәдә анда сулыкларда су күләме киммәгән, һәм шул факт безгә киләчәккә бераз оптимизмны карарга мөмкинлек бирә. Шамил әфәнде, элеккеге күлләр мисалында шушы диңгез күзенең дә киләчәк язмышын форазларга мөмкинме? Мен үзем нәрсә әйтәсем килә, былтыр көз көне җыенган идек, гаиләбез белән шушы диңгез күзенә барып кайтырга дип. Ничектер җыенып бетә алмадык инде, менә бүгенге көндә, дөресен генә әйткәндә, әзгенә генә күлләр дигәннән менә шул ук үле күл бар, Мертвое море. Ул күл бит инде ул Израильдә. Бүген көндә ул күл үлеп бара, чынлап торып, турдан-тура әйтергә була, үлеп бара, үлгән күл инде ул. Аның төбендә, тирәндәге океан өслегеннән караганда, бүген көндә 430 метр минус. 430 метр. Аннан аңа агып керә торган елгалардан Израиль фермерлары суны алып бетереп баралар, һәм су килмәгәч, күл әкренләп кенә кибеп бетеп бара. Менә бу турдан-туры кешенең ничек итеп теге зыян китергәне турында әйтәсем килде инде мин. Су мәсьәләсендә суның нинди төсе дип сораган идегез сез. Менә шушы Карс күлләрендә суның аеруча һәр күлнең үзенең төсе булуы, менә шушы җир асты елгаларындагы эрегән карбонат һәм башка төрләрендә минераллар составыннан тора ул. Ул сулар аеруча чиста булалар, чөнки ул сулар бит инде фильтрланып үзгән җир катламнары аркылы фильтрланып узган сулар. Шуңа күрә аларның төсләре дә, суның тәмле дә, аларның катылыгы да шуннан тора, шушы эрегән минераллардан тора. Демәк, безнең әле Зәңгәр күл дә шуңа бәйле булып чыгамы инде, төсе дә шундый булуы. Анда үзенең минераллары бар Зәңгәр күлләренең. Ничек дип әйтә, каян су килә күлгә дигәндә, Зәңгәр күлләрдә анда бит төбендә бик көчле чишмәләр агып тора. Тулып бара да күлдән су агып төшеп китә, аннан соң Казанка елгасына. Менә бу диңгез күзендә су китүе, менә җир асты елгасы агып тутырып бара иде аны. Кайдадыр җырлып киткән дә инде җир астында су китеп барды. Нәрсәгә өмет итеп була? Ничек итеп өмет итеп була? Менә ниндидер бер процесс булып, шушы елганы ишелепме, токымнар, әгәр буып куйсалар, елганың суы, җир асты суы, менә шушы күлдә күтәреләчәк, һәм без аны тагын бик матур итеп карап, янына барып яла итеп йөри алырбыз дип уйлыйм мин. Аннары корның күп булуы да, Илгизәр әфәнде, монда бит әле йогынты ясыйдыр, күлләргә мөнәсәбәттән гомумән уңышкан индирәк мөнәсәбәт булуы, гадәттә әйтәләр, кыш көне кор күп булса, инде яхшы мул уңышка өметләнеп була дип. Чыннан да шулаймы бу? Шуннан да шулай, без аны үзебез белә бит инде, бабайларыбыз да элегелектән шулай карап торалар, күпме безнең кар төшкән, күпме яңгырлар, чөнки шуннан тора бит инде туфракның сыйфаты, шуннан тора киләчәктә безнең үскән үсемлекләр ничек үсеп киткәне. Шуңа күрә без бу елда өметләнеп торабыз, менә кар бу ел хайранда күп, менә безнең бәхеткә ул карлар бик тиз иреп китми, безнең өчен бик әйбәтле ул, чөнки тиз генә иреп бетсә, безнең өчен бик зарары китерер, чөнки сулыклардан су күтәрелеп, шулай су тирәдәге яр кырыендагы бөтен әйберләрне батырып китсә, безгә андый хәл кирәкмәс. Быел менә әкренләп шулай менә хәзер су үтеп тә китте, су үткәч хәзер су бераз кимеди бәйти инде, күлләргә шулай әкренләп су төшеп бара. Киләчәктә шулай кайтам ич менә Шамил Шагичтә шатта әйттеләр, киләчәктә өмет бар, шундый сулыклар, сулары кимесә дә, яңгырлы шундый яңгырлар, карлар әкренләп тагын тутырып барырлар шул сулыкларыбызны. Һәм бу урында яңадан Илгизәр Гайнетдиновка да сүз бирик әле. Авыл хуҗалыгында уңышның төп нигезен тәшкил итә торган дымның күләме ул 160 мм булырга тиеш. Бүгенге көндә кызганычка шул әзрәк булды, чөнки кышка кергән алдыннан җәй ахырында, көз көнендә яңгырлар бик күп булмады дип әйтергә була. Шуңа без әле өмет итәбез, бәлки
кар яу алатабада дәвам итәр. Шул карлар яуган сайын анда күбрәк яуган сайын әйбит барбер инде анда күбрәк булачак һәм бу үз чиратында яз көннең ничек булуына карап, яки туфракка сеңәчәк әкренләп кенә, яисә инде ул яз тиз килсә, кинәт кенә югары температура булса, ул эреп бетеп, тиз генә эреп, елгаларга, инешләргә агырга мөмкин. Шуңа күрә кар күп яуды дип зарланмаска кирәк, әсинрәк генә кирәк дип уйлыйм. Әйе, сезнең фикерләрне җөпләп куйдык, Гөлзар әфәнде. Шамил әфәнде, менә без әйтәбез, бу проблеманы өйрәнергә кирәк, тикшерергә. Югары уку йортларында эш ничек көйләнгән? Гомумән бүген күлләрнең чисталыгы, күлләрнең торышы, сулыкларның торышы буенча өйрәнүләр фәнни яктан алып барыламы? Бик күп эзләнүләр, тикшерүләр Казан Федераль университетында берничә институтта алып баралар. Менә гел айрым институт бар, табигатьне саклау буенча оештырылган институт. Анда бик билгеле шундый көчле галимнәр бар. Ул галимнәр студентлар белән бергә тикшерү эшләре алып баралар. Һәм аларның тагын шундый бик зур әһәмиятле эшләре бар. Алар берәр төрле күлгә ниндидер зыян килә башлаганын күреп, аның өчен көрәшә башлыйлар. Менә бит Казан эчендә генә аларның активлыгы күренеп тора. Казан эчендә генә менә исегездәдер, телевидениедан да, газета, журналларда да язганнар булды. Күпме күлләрне юкка чыгардылар. Менә ниндидер йорт салырга кирәк, завод салырга кирәк. Казан эчендәге булган күлне күмәләрдә шушы җирдә төзелеш алып бара башлады. Менә шушы галимнәр ярдәмендә берничә күлне шулай саклап калырга мөмкинлек булды. Гомумән студентлар дип әйтик, яшьләр менә карст күлләре буенча өйрәнүләрне ни дәрәҗәдә актив башкара бүген? Менә бу темага алынучылар бармы алар гомумән? Әлбәттә, ул күлләр үзенчәлекле күлләр бит. Ниндидер башка өлкәләрдән үзләрендә карст күлләре булмаган өлкәләрдән студентлар безгә хәзер Татарстанга килеп өйрәнәләр ул күлләрне. Безнең студентлар өчен инде бөтен мөмкинлекләр ачык. Аларда аерым программалар бар. Менә шушы юнәлештә алып барыла торган программалар бар. Ничектер аларны систематик рәвештә өйрәнеп, һәм алар шушы күлләргә карата ниндидер карарлар чыгарырга дип. Менә Илгизәр әфәнде әйтеп үткән иде бит инде. Менә 132 су һәйкәле, табигать һәйкәле арасында 32се, мәсәлән, шушы галимнәр студентлар ярдәмендә айырып алынып, саклау оештырылган ул күлләрнең 32 күл бүгенге көндә статусы бар, табигать һәйкәле булып саналалар. Ул менә шушы галимнәрнең эшләре барыннан да элек. Мин шулай дип уйлыйм. Илгизәр әфәнде, табигый сулыкларга зыян китермәүдә сезнеңчә нәрсә таяныктасы булып торырга мөмкин? Менә мин шуны гына әйтим дигәнем, өстәмә Шамшай әйткән, коллегалар әйткән сүзләренә, менә безнең үзебезнең халыбызга, кешегә, башка кешеләргә әйтәсем килә иде. Менә без хәзер бит инде беләбез, уникаль күлләр урнашкан, сулыклар урнашкан. Шуңа күрә табигатька чыкканда без үзебез сакларга тиеш. Һәр вакыт уйларга тиеш. Ярый, без анда ял итәбез, без анда шашлыктар ясыйбыз, кыйнабыз, кызынабыз. Менә без нәрсә күл өчен, нәрсә ясабыз, аны киләчәктә саклау өчен. Шуңа күрә һәрбер кеше шулай табигатька чыкканда, күл буйларына чыкканда уйлап китергә тиеш. Үзебездән соң шуп калдырмадыкмы? Үзебездән соң зарар китермәдекме табигатька дип. Менә шундый фикер белән без чыксак, ул чакта безне күлләр һәр вакыт мәңгелек шулай безне сөендереп торырлар. Шамил әфәнде, сезнең дә фикерне беләсе килә менә. Нәрсәне таянытасы дип атарга була монда әлеге юнәлештә? Мин дә Илгизәр әфәнденең сүзләрен хуплап әйтәм. Табигатькә карата үзеңнең мөнәсәбәтеңне уйлап эшләргә кирәк. Менә шундадыр дип уйлыйм мин. Дәүләт тарафыннан барысы да эшләнә микән, ничек уйлыйсыз? Республикабызда чыннан да программалар хайран. Алар күп еллык программалар.
Мен әйттем инде менә су хуҗалыгы комплексы саклау буенча аерым бер программа бар. Аннан соң безнең бит инде иң югары законыбыз дип әйтәбез инде экологик кодексы дип атала инде ул. Шул экологик кодексында кертелгән бөтен сулыкларны саклый торган статьялар, шул статьялар буенча без инде программа буенча эшләп саклыйбыз үзебезнең күлләребезне. Саклансын иде, дөрестән дә. Бик зур рәхмәт сезгә безнең белән булганыгыз өчен, сау булыгыз. Табигый күренешләргә генә сылтап калдырмыйча, үзебез дә әлеге байлыкларны саклап яшәсәк иде. Исәнлектә күрешергә язсын. Татар хатын кызына багышланган кыска опералар. Ума исемле беренче феминистик лаборатория нинди иҗат тәкъдим итәчәк. Эфирда таяну ноктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, якынлашып килүче бәйрәмнәр белән без онлайн режимда эшлибез һәм әңгәмәдәшләр безнең белән элемтәдә. Энҗи ханым, беренче сорау сезгә. Умай беренче феминистик лабораториясе нәрсә ул? Күпләрдә сорау туа. Беренчедән ни өчен феминистик һәм икенчедән бу лабораторияның эшчәнлеге турында сөйләп китсәгез иде. Хәерле кичләр. Бер яктан мин аны белмим ничектер феминистикта дип уйламыйм. Без хатын кыздан туабыз. Ул безне ничектер өйрәтә, тел бирә һәм мәгълүматлар мәктәптә безне укыталар. Без уйладык ничектер безнеке уйларны күрсәтергә. Ничек без хатын-кыз турында уйлыйбыз. Чөнки без беләбез төрле мәдәнияттә һәм әдәбиятта төрле фикерләр кашан безгә иратлар күрсәтәләр, нәрсә алар безнең турында уйлыйлар. Ул беренче лаборатория кашан без күрсәтәбез. Ничек аерыла икән? Миләүшәгә дә сүз бирик. Менә Миләүшә, ничек уйлыйсың? Иратларның хатын-кызларга карата күзаллавы иҗатта һәм хатын-кызларның үзләренең нәрсәсе белән аерыла икән? Синеңчә, һәм ниндирәк яңалыклар кертергә уйлыйсыз? Чөнки бит инде барыбер беренче булганда үзгәрешләр керергә кирәк. Моңа кадәр булмаган күренешләрне бәлки кертергә уйлыйсыздыр. Нәрсәләргә басым ясарга тырышачаксыз? Аның кайсына җавап бирим икән? Барысына да җавап бирегез. Иратларның хатын-кызны иҗатта күзаллавы ул ничектер барыбер саклап, кичкенә итеп карау шикелле мөгаен. Хатын-кыз шушы тәннең эчендә була торып, үзен күрә һәм үзенең ничек үзен тотышына һәм фикерләү рәвешенә бәя бирә. Ират аны читтән күрә һәм дөресен әйткәндә, хатын-кызларда да, иратларда да хатын-кызлык бар инде һәм иратлык булай ул. Ләкин ничектер ират аны саклап, гафу итеп тә түгел. Менә шуны кичкенә нәрсәгә караган шикелле карый кебек хатын-кызга иҗатта, сәнгатьтә, мәдәнияттә, хатын-кыз образына. Я булмаса ул сокланып карау. Хатын-кыз менә бернинди бәя бирмичә мөгаен ничек бар шулай. Чынбарлыктагыча димәк инде. Чынбарлыкта ничек бар шулай сурәтләргә тырыштыгыз инде. Менә без ничек туябыз. Динә, сезне нәрсә җәлеп итте әлеге проектка? Менә нәрсәләр күрсәтергә, нәрсә әйтергә телисез сез? Нинди фикер җиткерергә дип әйтик тамашачыга? Хәерле кич. Беләсезме, минем җавапларым юк. Минем сорауларым гына бар. Шуңа күрә мин бу лабораторияда катнашам. Чөнки мин татар, мин хатын, һәм минем бу дөньяда татар хатынның нинди урыны, нинди катнашы сорауларым борчый. Шуңа күрә аның турында да язадым. Сез менә ниндирәк иҗат тәкъдим итәчәксез? Инде идеялар бармы? Ничегрәк күзаллыйсыз сез аның? Ничек килеп чыгарга тиеш ул? Монда бит әле тамашачыга да кызыклы булырга тиеш ул. Мин үзем өлешем турында гына әйтә алам. Мин
Эльвира Хадиева белән шагыйрә белән эшләдем. Безнең белән Гүзәлия Гимадинова тарихчы эшләде һәм ул безгә кызык вакыйга турында сөйләде. Ул Түбән Новгородда булды, ярминкәсендә, киләчәк гасырда. Һәм ул татар интеллигенциясе вәкилләре турында ничек алар хатын-кызны һәм аның баласын коткардылар. Һәм без бу вакыйга алдык, менә Эльвира белән өлешне яздык. Юморны да кечкенә өстек. Димәк, юморда булачак әле сезнең иҗатта, шулаймы? Юморда булачак, урналачак монда. Минем өлештә юмор була, чөнки белмим, мин юморны яратам. Энҗи ханым, концепция ниндирәк булачак? Нәрсәләр тәкъдим ителәчәк? Менә әзрәк программа турында да сөйләп китсәгез, ичнәдә нәрсәләр көтәчәк? Монда бит инде берничә өлештән тора ул, ялгышмасам, әлеге лаборатория. Бездә 3 өлеш бар. Вот беренче өлешне Миләүшә язды, икенче өлешне Динә һәм Эльвира язды. Өченче Ольга Лилия белән язды. И без уйладык, бу бит лаборатория, и безгә күбрәк кирәк сораулар ясарга, ани җаваплар эзләргә. Минемчә, ул иң мөһим. Чөнки җаваплар кайбер вакытта таба алмыйбыз. Иң мөһим аны күрсәтергә, нәрсә безгә кирәк. Һәм бу лабораториядә өлештә төрле сораулар без ясыйбыз. Тән турында, мәсәлән, нәрсә, ничек без үз-үзебезне хис итәбез, нәрсә ул хатын-кызныкы тәне. Икенче, ничек без үсәбез, ничек мәктәпкә тормышка керәбез, ничек безне уйлыйбыз, һәм общество нинди сораулар безгә бирәләр. Чөнки минемчә, вот ничек без бу ничек без бәйлибез общество белән, мәдәният белән, ул иң мөһим сорау. Миләүшә, беренче өлешне менә сез эшлисез дип әйттеләр, һәм ялгышмасам, хатын-кызның тәне турында дип, менә тәфсилләбрәк аңлатып китегез әле. Тән дигәндә нәрсәне монда инде чагылдырырга телисез, нәрсә әйтергә дип әйтик, һәм шул ук вакытта монда бит әле иҗат белән бергә, нәкъ менә Динәгә дә шул сорауны биргәнем. Кызыклы булырга тиеш. Чөнки опера дигәндә барыбер күпләр әле инде аптырабрак карыйдыр. Операны тамашачыга, киң тамашачыга җиткерү, ул чыннан да әле проблемалы бүгенге көндә. Һәм менә җәлеп итү ягыннан ниндирәк эшләр эшләнәчәк? Сезнең өлештә, нәкъ менә беренче өлештә. Җәлеп итү барыбызга да булган әйберләр, ул ниндидер фольклор ноталары. Менә мәкальләр, халык җырлары, бишек җырлары һәм тән турында аның турында нәрсә әйтәсе килә. Без бала булганда балаларга малай кыз дип карамыйбыз бит инде. Әмма барыбер кыз тугач, ул төрле гаиләдә төрлечә кабул ителергә мөмкин, хәтта хәзерге вакытта, чөнки хәтта минем яшьтәшләремнең әйткәне бар. Кыз тугач, менә малай көткәннәр, әти белән әни, кыз тугач, алар бик шатланмаганнар дигәндә. Һәм менә шушы нәрсә кыз баланың тууыннан аның кыз икәнен ниндидер ярлык итеп аңа элергә мөмкин. Гәрчә без беребезне сөйләп алмыйбыз аны, һәм начар да әйбәт түгел, ул просто бар. Һәм шулай ук тән дигәндә җәмгыятьнең хатын-кыз тәненә ничек каравы, аңа булган тыюлары, һәм без бит инде татарлар төрле периодта булган, һәм күбесенчә бездә бик күп сакланган мөселманлык гадәтләре исламнан кергән.
Hem bizning fikribizcha u xotin-qiz yo bo'lirga tiyиш. Hem ul tıynak bo'lirga tiyиш xotin-qiz. Hem bu şulay ulanın teninden şağıla, hem şulay bir ko'p xotin-qizning ishine, mesela başka kişiler orasına işe çıkığa, yerler orasından da idegine oturmağa, o şulay yoktan turunda. Bu tuyularda. Көп şonday tuyular xotin-qizning tenine beyli. Gider keskin, yoramagan, jamiyet tarafından bizge tağılgan gider fikirler. Hazır o'zgarmaymi munosabat shuluq jamiyat tarafidan yillar uzu bilan baribir shuluq tanga qarata, mana siz sanab ketgan xotin-qizlarga qarata munosabat ul ilkigicha qoldimi? Alla nindidir o'zgarishlar ham yangilik qamtulu bormi jamiyat tarafidan? Türlüçe o'zgardi de bir yoqdan, ikinci yoqdan, mesela shuluq tıynak bu, anda motor qiz bo'lib yur, bir ko'p сөйләшмәгәндә, etmadan mesela bir etme. Oila tarafından aytılırga mümkün, bizning yüzge qo'yib ketirme. Xotin-qiz baribir nishikdir tatar jamiyatida tıynak bo'lirga tiyish indi ol. Amina kompozitorlar biz bir ko'p so'qlanamiz, o'z fikrini shulay qat'iy etib, ham nishik bar shulay ayta bilgan xotin-qizlarga. Kompozitorlar, dramaturglar ham rejissyorlar narsa kutishak haligi proyektdan bu haqda reklamadan so'ng. Tatariston Yangilar telekanalida To'yani nuqtasi topshiruvi. Bizga reklamadan so'ng Tufan Imomuddinov rejissyorda kelib qo'shildi. Tufan, salomlaymiz sizni. Mana so'ylab ketsangiz edi, haligi proyekt qissalarida sizning rolingiz nindi? Bizga boshda aytganlaridek ko'proq xotin-qizlar qatnasha, ham xotin-qiz ko'zligi o'sha mana endi haligi obrazga tatar xotin-qizning munosabatini shog'ildiralar deb. Sizning qarash o'sha narsa taqdim etirga jinasiz. Xeyli günler birinçiden, ikinciden tege min kuratorluk işini alıp baram. Indi mında temini de biz bizge kızları takdim ettiler de tege menimçe bu bir mühim tema. Çünkü bu temaga min birinci tapkar indi kus salgan idim. Шул темага да спектакльләр эшләгән идек. Шуңа күрә шул лаборатория минемчә бик кызык, чөнки безнең президент Рустам Нургалиевич та әйткән иде, теге татар телен, мәдәниятен саклау өчен татар гаиләдә инде хатын-кызның роле бик зур булырга тиеш. Шуңа күрә теге мин шул турында бик риза, чөнки 20-нче гасыр башында татар шагыйрьләре дә, язучылары да татар хатын-кызына инде шул функцияны yüklәгән иде. Татар милләтен саклау функциясын. Ләкин безнең әдәбиятта, дип әйтик, иҗатта, шулык сәхнәдә, фильмнар булсынмы, гомумән татар хатын-кызы образы инде төрле әсәрләрдә төрлечә сурәтләнә, моңа кадәр булганнарында дип әйтик. Менә бу проект кысаларында сез шәхсән ниндирәк өлкәләргә дип әйтик, ниндирәк юнәлешләргә басым ясарга тырышачаксыз? Нинди әйберләргә инде минемчә теге мин хатын-кызларга, язучыларга, шагыйрәләргә теге күбрәк кысылмаска да тырышам, чөнки аларның күзлегеннән карарга бу темага минемчә теге бик мөһим. Шуңа күрә теге мин аларга җиңеллек тә, уйлау иреге дә кирәк. Теге бу һәм бу теге катлаулы тема, хатын-кызлар темасы инде татар мәдәниятендә инде шул бик ачылып бетмәде минемчә, әмма хатын-кызның роле бик зур.
Шуңа күрә хатын-кызлар үзләре шул темага рефлексия ясаса бик яхшы булыр дип уйлыйм. Үзләренә дә сүз бирик әле. Динә, инде Миләүшә сөйләп китте бераз беренче өлеш турында. Сез үзегезнең өлешегез турында да тәфсилләбрәк сөйләсәгез иде. Без якынча сценарийны аңладык. Менә нигездә нинди тарих алынганы, ләкин шулай ук нәрсәләр көтәргә? Минемчә, тамашачыны тәрбияләргә кирәк һәм бәлки кемгәдер бу кызык булмый, кемгәдер кызык була. Минемчә, минем өлеш ул хатын-кыз алдында нинди бурычлар куя. Шуның турында мин яздым. Чөнки җәмгыятьнең ир атларының үз күрүе бар. Ә мин хатын-кыз, мин икенче төрле аны күрәм. Һәм шуның турында мин яздым. Ниндирәк бурычлар тора? Менә сезнеңчә, сез бурычлар куела дип әйттегез. Менә ниндирәк бурычларны белгиләп үтәргә мөмкин икән? Балалар тудыру, тәрбияләү, менә сабыр булырга, матур булырга, белмим. Менә шундыйлар бурычлар мин уйладым. Һәм исеме дә үзенчәлекле бит. Миләүшә, сез дә катнашкансыз әлеге исемне сайлауда. Менә нәрсәне аңлата ул? Һәм ни өчен нәкъ менә Умай исеме сайланып алынды? Умай илаһи көч, ул хатын-кыз рухлы олиха дисәк була инде, әмма аның төгәл образы юк. Ул тәңрешелек чорындагы илаһи көч. Һәм Умай, аннан бик күп сүзләр килеп чыккан хатын-кызга бәйле рәвештә. Хатын-кызга бәйле, хатын-кыз тәненә бәйле. Һәм шулай ук без хәзер куллана торган юану сүзе дә уману, умайдан килеп чыккан. Ягъни хатын-кыз ул юатучы һәм хатын-кызга бәйле юану. Безнеңчә, Умай ул барлык хатын-кызларны берләштерә торган образ, чөнки беренчедән ул бик абстракт, билгесез нинди булуы. Икенчедән ул яклаучы, ул кичкенә балаларны яклаучы. Һәм ул шулай кабул итүче. Һәм ул олиха, ул Алла. Һәм тапшыруның беренче өлешендә Энҗе ханым әлеге мәсьәләне башлаган иде. Моңа бары тик опера гына яисә ниндидер лаборатория итеп кенә карарга кирәк түгел дип. Туфан, сез ничек уйлыйсыз? Чыннан да монда менә шул ук инде композиторлар эшчәнлеге дә булачак, драматурглар, шагыйрьләр, иҗатлар, режиссура да булачак. Инде менә барысын бергә кушып, ниндидер төп бер яхшы гына сыйфатлы ниндидер проект булсын өчен барлык ниндирәк шартлар үтәлергә тиеш гомумән? Лабораторияга килсәк, инде аның лабораторияда нәрсә эшлиләр, ниндидер яңа әйбер чыгаралар. Әмма син эшли башлагач, инде лабораторияда аның нәрсә килеп чыгуын син белә алмыйсың. Шуңа күрә без хәзерге вакытта аны эшли башладык, аны ничектер драматургия буенча берләштердек. Әнә Миләүшә аны берләштерде, минемчә бик әйбәт чыкты ул. Шуңа күрә без бер адым ясап, аннары артка карап, бер адым алга барып, инде шулай әзәзләп, инде шул премьерага килеп җитәрбез дип уйлыйм. Хәзерге вакытта бөтен әйберләр эшләнә, минемчә бик кызык булырга килеп чыгар дип уйлыйм. Ул кемнәр өчен башкарылачак? Монда феминистик дигәндә бары тик хатын-кызлар өчен генә дигән сорау туа. Шуннан да шулай бәйлә, монда инде барлык инде җинестә булган кешеләр өчен дип әйтик, ишекләр ачыкмы? Бөтен кешегә дә ишекләр ачык. Ни өчен? Чөнки мин һәрвакыт шул мисалны әйтәм. Мәсәлән, Сагит Рамиевтан вакыты безнең татар халкының бөек шигырьләрдән берсе. Ул 20нче гасыр башында ул манифест шигырь,
һәм шул шигырьдә язылган бетмән адам ту яңадан мәгърифәтле анадан. Шуңа күрә минемчә теге бу бийек сүзләр һәм теге татар халкы, татар интеллигенциясе, шул вакытта инде интеллигенция әйткәч 20-нче гасыр башында ул ират кешеләр, алар шул теге хатын-кыз образын теге сүрәтләп, теге өскә күтәреп, аны байракларга куеп инде хатын-кыз образын, татар хатын образын инде шо алга бардылар. Шуңа күрә теге татар хатын-кызы темасы хатын-кызларга гына кызык дип минемчә теге дөрес түгел, дөрес фикер түгел. Ул бөтен интеллигенцияга да минемчә теге уйлый торган, уйлана торган кешеләргә бик кызык булыр дип уйлыйм. Дөрестән дә шулай, һәм монда гадәттә һәр иҗат кешесе үзе җимешен тәкъдим итәргә тиеш булса, монда инде шул парлап эшләргә туры килә. Башкалары белән дә динәсез, ялгышмасам, шул Эльвира Хади белән эшләгәндә менә ниндирәк каршылыклар туарга мөмкин? Бер-береңне аңлау дигән әйбер бармы? Барыбер парлап эшләгәндә бит инде ишетергә кирәк бер-береңне. Менә ниндирәк кыенлыклар туа эшчәнлек барышында? Минем өчен кыен булды Эльвира белән түгел, форма белән эшләү кыен булды. Чөнки мин опера белән эшләмәдем. Мин драматург һәм миңа әйтәләр, синең өлешең 20 минут булырга тиеш. Мин өйгә барам, язам күп итеп битне. Алып килдем дә, хәтерләмим ничә битне яздым. Миңа әйтәләр, күп кыскартырга кирәк. Һәм син уйлыйсың, нәрсә кыскарга монда? Шул яклы проблема. Башка ниндер каршылыклар белән чыгышка туры килмәдеме? Иҗат ягыннан нәкъ менә. Әгәр дә үзең генә эшләп караганда менә нәрсәсе белән аерыла һәм инде башка кеше белән эшләгәндә ниндирәк авырлыклар бар? Авырларны да хәтерләмим, чөнки Эльвира белән да хәтерләмәйдем. Миңа аның белән эшләргә кызык булды. Ул мине аңлый иде. Демәк, җайлашкансыздыр. Миләүшә, ниндирәк нәтиҗә көтәргә моннан? Менә сезнең өчен инде оештыручыларның берсе буларак, әлеге проектта катнашучы буларак та уңышлы дип санар өчен сезнең өчен ниндирәк шартлар үтәлергә тиеш әлеге проект кыскаларында? Хәзер яза, кырлар куя һәм шантырайны барса. Мин барлык очракта да уңышлы булыр кебек миңа, чөнки ул җавап тәкъдим итү түгел, ул нәкъ менә инҗе әйткәнчә, Туфан әйткәнчә, ул сораулар бирү. Без бернинди җавапты тәкъдим итмибез, без кешеләргә уйланырга сораулар тәкъдим итәбез. Һәм ул хатын-кызлар турында гына түгел, ул шул сайлау иреге, уйлану иреге, сүз иреге һәм бер-беребезне ничек күрүебез һәм бер-беребезгә мөнәсәбәтебез, бер-беребез белән мөгамәләбез турында да. Ничек булса да уңышлы булыр дип уйлыйм, ул барыбер кешене уйландырачак, аның уңышы нәкъ кешене уйландыруда һәм битараф калдырмауда. Һәм нәтиҗә ясап әйтсәк, Туфан, хатын-кызларның фикерен ишеттек, нәкъ менә ират буларак сорыйсы иде. Татар хатын-кызын иҗатта сүрәтләүдә сезнеңчә нәрсә таян ноктасы булып тора? Таяны ноктасы сез үзегезнең программасы белән теге тамамлап бетерергә теге таяны ноктасы, минемчә теге хатын-кызның ниндидер көче бар инде, чөнки теге әйтеп бетерә әйтеп булмый инде аны, чөнки ниндидер менә без беләбез инде, без аны аңлыйбыз, теге татар хатыннары гаиләдә баш алар нәрсә әйтсә шулай була, әйтмәсә дә шулай була дип теге шуңа күрә аны умай шикелле, аның тәне юк, аны тотып булмый шул татар хатын образын.
Аның ниндидер кануннары бар, теге каты кануннары бездә калган. Әмма теге татар хатын-кызның теге сыйфатлары, ички сыйфатлары инде аның бик су шикелле, идел шикелле теге агып, аны тотып булмый, әйтеп булмый. Бик зур рәхмәт барыгызга да фикерләрегез белән уртаклашканыгыз өчен. Шунда проектыгызга уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Тапшыруның икенче өлешендә без шулай Тинчурин театрында куелган «Күрәсем килгән» дигән спектакль Исламия Махмутованың инде тырышлыгы белән куелган әсәр 10 еллыгын билгеләп үтә. Шул хакта сөйләшербез. Безнең белән калыгыз. Тинчурин театры Исламия Махмутова куйган спектакльнең 10 еллыгын билгеләп үтә. Күрәсем килгән иде драмасының уңыш сырын иде. Хәерле кич исәмсез, эфирда Тояныны тапшыру студияда Алмаз Гафиятов. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, дөрестән дә 10 еллык инде тарих булу һәр театрга да андый бәхет эләкмәдер ул. Иң элек Лилия ханым сездән сорап китәс киләм, шуннан да сыры нидә икән әлеге әсәрнең һәм ничегрәк язылды ул? Менә шул сораулар туа, чөнки драматурглар инде һәр даим бу эш белән шөгыльләнгән кешеләрнең әсәрләре уңышка ирешү сыры аңлашыла. Ә менә Исламия ханымның менә бу әсәре ни өчен шундый зур дәрәҗәгә иреште икән? Хәерле кичләр, исәннәрмесез һәммәгезгә дә. Шунында әни менә 3 пьеса язды һәм 3 пьесасы да беренчесе аның «Син бит минем бер генәм», икенчесе «Мәхәббәт чишмәсе» һәм өченче пьесасы аның «Шуны күрәсем килгән иде» дигән пьеса. Без һәрбер спектакльләрне һәммәсендә 10 елдан артык уйнадык. Менә күрәсем килгән иде дигән спектакль инде пьесасы спектакль итеп куелган спектаклебез. Ул гомумән безнең театрда менә 10 ел бара һәм бик уңышлы. Нәрсәдә дип әйтим инде аның уңышлыгы, чөнки ул бик табигый, әни каяндыр алып, нидер фантастика әйбер алып укыган, язган әйбер түгел, ул тормышта булган әйбер. Һәрбер гаиләдә түгел инде, һәрбер илдә, һәрбер төрле гаиләләрдә менә балалары булмаган кешеләрнең шушындай ситуация булырга мөмкин дип әйтәсем килә. Әйе, тормышчан хәлләр бит инде монда. Һәм тормышчан хәлләр алар гадәттә күбрәк эмоция ятадыр тамашачыда да. Әйе, шулай. Шуңа күрә bir бәләкәй генә әни һәрбер вакытта пьеса язган вакытта инде бәләкәй генә статьяны укып, шушыны каралы моны пьеса итеп язып була бит әле дип уйлаган моментлары булып, менә моны да инде без моны бакчада түгел салмышта яздык дисәк дөрес булыр инде. Күмәкләшеп, бергәләшеп, без ул вакытта как раз институтта укып йөри торган идек, сценарное искусство дигән фән керде безгә һәм без менә шушында үзебезнең белемебезне кулландык дисәк дөрес булыр. Ринат әфәнде, Исламия Махмутованы актриса буларак күпләр яхшы белә, менә сез аның драматург буларак иҗатын ничегрәк бәяләр идегез? Исламия ул бит инде гомер буе театрда эшләгән, халыкка хезмәт иткән, шуңа күрә аның халыкның нәрсә теләгәнен, халыкның нәрсә күрәсе килгәнен ул бик әйбәт белә. Шуңа күрә ул тыйымлый белә, ул сәхнәне бик әйбәт белә. Шуңа күрә ул халыкка ниндирәк жанр кирәген бик әйбәт белеп, шуңа күрә менә инде мелодрама язырга ярата, шуңа күрә мелодрамаларны куярга тырышты инде. Рөстәм, тамашачы ничек кабул итә әлеге әсәрне? Чөнки менә хәтта үзекләрне караганда да, без әле хәтерләсәң шул студиядә булганда үзекләр бирәләр иде күз яшьләренә, анда син генә түгел, хәтта тамашачылар да күз яшьләренә төренә иде. Менә шуннан да әсәрнең көче белән монда инде актерлар бер дәрәҗәдә уйнарга һәм аны тәкъдим итә белергә тиештер. Менә син ничек уйлыйсың? Тамашачыны елатырлык әсәрләр шуннан да күпме бүген безнең?
Санап китеп булмый инде, аны әйтеп булмас. Елата торган, я көлдерә торган әсәрләре балансын әйтеп булмый. Ә менә төгәл күрәсем килгәндә, менә Лилиягә әйтелгән сорауда да, бушыннан да Исламия ханымның халыктан алынган һәм халыкка үтә алырлык ситуацияны тудыру, сүзләрен җиткерү, шулай куйган вакытта да төп максатларның берсе иде инде, әлбәттә, халыкка җиткерү. Монда сүз сөйләп кенә елатып булмый бит. Монда спектакльләрне һәммәбез дә үзебезнең эшебезне эшләп, әйтегез, шушы образларга кирип, үзебезнең күңел аша үткәреп, үзең еламыйча гына тамашачыны елату авырдыр, ышандыру авырдыр. Шуңа күрә монда инде спектакль барышында, барысында үзең аша үткәреп, үзең шушы эмоцияларны, хисне, тойгыларны үзең аша үткәреп кенә халыкка җиткереп, һәм халыкны еларга мәҗбүр итеп буладыр. Барышулай гына. Һәр спектакльдә елыймы халык? Менә игътибар итәсеңме гомумән халыкның реакциясына дип әйтик. Барып җитәме һәр кешегә дә әлеге әсәр? Битараф калучылар юк, анысы иманым камил, анысы һичшиксез. Тик эмоциялар һәр спектакльдә дә бар тамашачылар тарафыннан, тик төрле градусларда. Аның нәрсә йогынты ясыйдыр әйтә алмыйм, тик кай вакыт хәтта залда утырган иратлар да тыела алмыйча шыпырт кына күз яшы төшереп кенә түгел, мышкылдап, авыр сулап куеп елап утырган ишаратлар бар иде. Әлбәттә, реакция ишетелә, тик син артист буларга инде күбрәк үз эшең белән мәшгуль һәм һәр вакыт залдагы реакцияны ишетеп һәм күреп бетерә алмыйсың. Ләкин шул вакытта реакциясыз калган юк иде тамашачының. Лилия ханым, сез әйтә башлаган идегез, сөйләп, менә ничегрәк туа башлады әсәр, менә шуннан да бу темага алынырга нәрсә әйтергән икән? Гадәттә бит инде тормышта алган вакыйгаларны ничектер инде сүрәтләп, нәкъ менә спектакль пьеса итеп сәхнәдә инде әлеге кысаларда уңышка ирешсен өчен эшләр. Менә Исламия ханымны нәрсә әйтергән икән менә бу әсәрне язарга сезнеңчә? Менә Ринат әйтеп китте инде, әни шуннан да ул күбрәк мелодрамалар яза. Чөнки әйтик, менә шулык мәхәббәт чишмәсе булган хәлдән алынган, менә бәләкәй генә газетка бәләкәй генә статья чыккан, ул аны аннан соң шушы ситуацияны күпертеп дисәң дөрес түгел инде, дәвам итеп шушыны язып бетерде. Һәм менә монда да бәләкәй генә статья чыккан, безнең туганнарыбыз арасында да шушындай бер ситуация булды, һәм менә шушы ситуацияны дәвам итте генә, алып язды гына. Һәм менә язган вакытта безгә һәр вакыт укып күрсәтә торган иде, кызым менә тыңлап кара, менә бу җире ничегрәк, менә бу җире ничек дип, гомумән күмәкләшеп шулай әнинең язган әйберен укый торган, һәм үзебезнең инде әзрәк менә әни менә бу җирләреңне менә булай үзгәртсәң әйбәтрәк булыр иде дип, шундай тәкъдимнәр ясый торган идек инде. Шуны әйтәсем килә, әни менә эш пьеса язды дип әйттем инде мен, эшесендә дә ул атап инде безгә, Ринат белән икебезгә язган җирләре дә бар аның, атап язган геройлар, әйтик менә шул син бит минем бер генәмдә Алинаны атап миңа язды, әни анарсын менә шушы мәхәббәт чишмәсендә Зәмзәмияне дә аталап миңа язды. Һәм менә бу спектакльдә дә, менә бу күрәсем килгән иде спектакльдә дә ирле хатынны без Ринат белән күптән бергә гомумән уйнаганыбыз юк дисәм, дөрес булыр, без менә бары тик 2 спектакльдә гына бергә ирле хатынны булып, я кыз белән егет булып уйныйбыз. Менә бу чиракта инде без ирле хатынны булып уйнап карыйк әле дип әнидән сорадык та инде, әни менә шулай махсус безнең өчен язды. Ринат әфәндегә дә ошаган бугай, мыйгасыннан гына елмаеп утыра, шуннан да сезгә дә тәэсир иттеме әллә бу ирле хатынлы образларын сәхнәдә уйнату, Ринат әфәнде? Юклай инде алай түгел. Лилия ул партнер буларак бик әйбәт, мен аның белән уйнаганым юк иде. Партнерлар булып, сәхнәдә бер спектакльдә уйнаган булса да, менә ирле хатын менә шундый образларны бергә эшләгәнебез булмады. Бу безнең беренче шулай ирле хатынны булып уйнавыбыз, ул бөтенләй бүтәнчә әлбәттә. Аңа күрә елмаеп утырам. Һәм тамашачыларны да әлеге әсәр белән таныштырыр өчен, әлеге спектакль белән кыска гына бер үзлек карап үтик, аннан дәвам иттерербез.
Улыбыз, Альфик. Хатипов Алмаз Альбертович. Шо это? Зинхарыш. Bir gene soruğa cevap berіңіз, әлі? Siz ғұмырыңызда bir gene таптыр болса да, ұлыбыз исән екен, ұлыбыз қайларда екен, ұлыбыз тәпейіріп кеткен екен, неше тірші шыққан екен деп ғұмырыңызда bir gene таптыр болса да, ойлап қарадыңыз ма? Рүстәм, сен неше ел дәвамында башқарасың инде әлеге рольны? Біріншіден рахмет әлеге үзік үшін хатирелерге шумдырдыңыз. Хатирелер деп жоққа ғана айтмайым. Мен бұл спектакльда 9 ел ойнадым, һәм 9 елдан соң әлеге көрәсім келген еді спектаклінен лайықлы ялға кетіп, бұл Алмаз ролін тапшырдық яш артистларға. Мен һәм Гүлшешек Хафизова. Енді кім айтмышы, уақыт ұза, гәудәт ұза, яш малайлардан хаман ойнап болмай. 9 ел ойнадым әлеге спектакльда, һәм мен бұл спектакльні айырып айта алам, чөнки менің көңілге кірген, йөрәгемә кірген, айрым кеште алып тұрған рольләрнең образларының бірісі Алмаз күрәсем килгән спектакльнда. Тарихында сөйләп узасы килә. 2011 елда чыкты бит, әйме? Декабрь айында. 2010 ел азагы булган микән, әллә 2011-ның башы булган микән? Ислами апа миңа әйткән иде, наным, бер спектакль язам, анда сиңа роль бар, әзер бул дип алдан канатландырып куйган иде. Һәм шушы спектакльнең премьерасына, репетицияга тотынганчы мин шундый көтү режимында яшадым, кайчан жетер икән дип, репетициялар кайчан әсәрне укырбыз икән дип. Һәм Алла рәхмәте, ул көннәр килеп җитеп, әйтәм инде 10 елга якын уйнадым бу спектакльдә, һәм хәзер инде мин сезгенә бара. Ә менә төп проблемалар хакында әлеге әсәр эчендә һәм хәзердә алар ни өчен актуальлыгын югалтмый бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Тоян оныкта тапшыруы, без инде Исламия Махмутованың күрәсем килә иде дигән драмасы турында сөйләшен дәвам иттерәбез. Безгә рекламадан соң Гүзәл Гайнуллин да килеп кушылды. Гүзәл, сәламлыйбыз сезне. Менә сезнең фикерегез буенча әлеге спектакльнең уңыш сыры нидә икән? Хәерле көннәр, исәнмесез? Алмаз, минемчә, Исламия апаның уникальлыгында аның самородок булуы, шундый үзенчәлекле шәхес булуында. Һәм чөнки Исламия апа иң халыкның төбеннән менә чыккан кеше, шундый шәхес, менә аның шундый табигыйлыгында аның таланты, аның дахилеге. Һәм аның цитатасында китерәм мин, хәзер репертуарда булган күрәсем килә дигән спектакль Ирем Хәлил Махмутовның туган авылында булган вакыйгага нигезләнеп язылды дигән ул. Туфан Миңнуллин шушы спектакльне карагач, тәки язарга өйрәнде Исламия дигән иде. Мин аның бу сүзләрен мактау дип кабул иттем ди ул. Шуннан да, менә бу инде иҗатыңа шуннан да зур бәя дигән сүзме бу? Ничек уйлыйсыз? Әлбәттә шундый зур язучы шундый сүз әйткәнгә Исламия апа әлбәттә сөенгәндер. Чөнки Исламия апаның аның һәр әсәре дә тормыштан алынган. Мәхәббәт чишмәсе дә, син бит минем бер генә драмаларда, мелодрамаларда, алар барысы да тормыштан алынган. Ринат әфәнде, темага да керик инде. Без монда беренче өлештә күтәрмәгән идек. Шунда ятимлек темасы бар, әти-әни мөнәсәбәте. Нәкъ менә әлеге темалар ни өчен кызыклы булып тора җәмгыятьтә? Ул бит проблемалар еллар узу белән дә әле кешелектә бар һәм алар искерми дип әйтик. Нәкъ менә кешенең үзәгенә үтеп керерлек менә шундый моментлар турында нәрсәләр әйтә аласыз? Гомумән безнең татар халкы бит инде ул шундый әсәрләрне бик ярата, кешелеклелек турында, кеше арасындагы мөнәсәбәтләр турында. Безнең татар халкының ул теләп карый торган әйберләр. Алар Бразилия сериалларында карап җылап утыралар.
актерлар белән, андагы булган геройлар белән бергә тормышның ситуацияларыннан теге шуңа кадәр кирип китеп бит инде. Бу очракта да шулай дип уйлыйм мин. Менә шуңа күрә безнең халыкка менә мондый әсәрләр бик кирәкле, бик алар үзләре теләп карый торган әйберләрнең берсе бу дип әйтәсем килә. Мөнәсәбәтләр, алар гомумән кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләр, алар беркайчан да югалмый. Кеше килә, кеше китә, яңа буын барлыкка килә. Бәрбер мөнәсәбәтләр шул көе кала. Күргәнебезчә, Тинчурин театры бер зур гаилә һәм Рөстәм Гайзул белән Лилия ханым хәзер бер экранда безнең белән элемтәдә булачаклар. Без тема турында сөйләшә башлаган идек. Менә бу әти-әниләр темасы дип әйтик инде, ятимлек темасы. Лилия ханым, ничегрәк күз алдыйсыз сез менә бу теманың да популярлыгын? Чөнки еллар узу белән бит инде мөнәсәбәт үзгәрә һәрбер вакыйгаларга да дип әйтик. Ләкин бу тема мәңгелек һәм ул һәр чор балаларында, һәр чор тамашачысында кызыксындыра. Менә сезнең фикерегезчә, ни өчен шулай? Минемчә дә шулай, чөнки бу мәңгелек тема. Хатын-кызлар бала табалар, кайберләре әйтик, бала тапкач та балаларын роддомда калдырып китәләр. Ул диге гаилә төзергә теләмәү түгел, гомумән кияүгә чыкмаган кызлар калдыра күбесенчә инде балаларын роддомда. Шуңа күрә миңа калса, бу спектакльне без тагын 20-30 ел уйнасак та, аның темасы, аның нәрсәсе үзгәрмәй инде. Асылы үзгәрмәйдер, әйе. Асылы үзгәрмәячәк, барыбер дәвам итәчәк, шулай булачак инде. Һәм ниндирәк рольләр башкарасыз сез, әйе? Лилия ханым, Рөстәм, сез ниндирәк рольләр, ниндирәк образлар гәүдәләндерәсез? Һәркайсыгызда сөйләп китсә иде менә шул турында, Рөстәм, синнән башласак. Мин 9 ел дәвамында 16 яшьлек малайны уйныйдым. Беренче пәрдәсендә әлеге спектакльнең. Менә шул ташландык бала дип әйтик инде. Асрамага алынган бала роле мин бераз үсә төшкәч, һәм инде икенче пәрдәдә инде күпмедер еллар узгач, үземнең тормышымны корган, үзем гаилә корган, гаилә башлыгы булып, барыбер күңел тынгылык бирми, үземнең чын әти-әнине табасы килеп, әлеге образ килеп җитә әти-әнисе янына, үзенең тудырган әти-әнисе янына дип әйтик инде, Ренат Шәмсетдинов һәм Лилия Мәхмүтова әти-әни ролендә инде. Мөнәсәбәтең үзгәрдеме әлеге рольгә еллар узу дәвамында? Чөнки һәр чорда бит инде төрлечә карыйсыңдыр, төрле тормыш күренешләренә дә. Синең 9 елда мөнәсәбәтең әлеге рольгә ничегрәк үзгәрде дип саныйсың? Мин әлеге рольгә, әлеге образга һәм гомумән спектакльгә мөнәсәбәтем ничектер үзгәрде дип әйтә алмыйм. Аны 1 ел уйнаганнан соң да, 5 ел уйнаганнан соң да, 9 ел уйнап әлеге спектакльдән аерылып чыгып киткәндә дә бу проблемага карата бу әйбернең Лилия әйтмешли узак еллар әле тагын актуаль булуына караш үзгәрә алмый. Чөнки бу тормышта бар әйбер. Инде үзем ата буларак, әти кеше буларак, әлбәттә йөрәкне әрнетә торган әйбер. Һәм Лилия әйтеп тә узды, барыбер бөтен кеше дә юктан гына калмыймын ди ситуациядә. Әйтик менә кайбер егет белән кыз мәхәббәткә әзер, гаилә корырга әзер, әти-әни булырга әзер түгел. Менә монысы да проблема. Чөнки минем үземнең шәхсән позициям, мин һәрвакыт үземнән яшьрәкләргә дә әйтеп киләм. Гаилә ул әле ирле я хатынлы булу гына түгел, иң беренче эш уйларга кирәк гаилә корганда ул киләчәк турында һәм туачак балаларым турында. Бу бик зур адым, һәм инде бу адымга барганда бөтен кешеләр уйласын иде, аннары роддомда калдырып китерлек булмасын иде. Дөрес фикерләр. Гүзәл, сез ниндирәк роль башкарасыз? Һәм шулай ук инде үзегездә ниндер менә бу рольгә карата мөнәсәбәтне үзгәрде, сиздегезме үзгәрүен? Беләсезме, мин 3 ел декретта, баланы тапкач 3 ел декретта утырганнан соң театрга чыккач, киегре яңадан эшкә чыккач, уйнаган беренче ролем. Мин әни булгач уйнадым бу рольне. Һәм менә мин шушы баланы тәрбиягә алган ана ролен уйнадым. Бик кызык ситуациялар булды спектакльне чыгарганда. Ислам апа баштык әйдәгез дей. Баштык спектакльнең пьесаның башында, беренче вариантында баланың диктомнан алынганлыгын әйтеп бирде.
Һәм без Исламия апа белән шушы спектакльне чыгарган шушы эш дәверендә Исламия апа, әйдәгез, әйтмибез, башыннан ук тамашачыга сатмыйбыз бу баланың үз балалары түгел икәнен, биологик әниләре түгел икәнен. Әйдә әйтмибез дип Исламия апаны бик нык үгетләдек. Шуннан соң Исламия апа ничектер безгә ышанып, менә бу шушы спектакль шуңа да шундый уңышлы килеп чыккандыр. Ул безнең барыбыздан да сәйләннәп җыелган бер эш булгангадыр. Исламия апаны күндердек. Һәм Исламия апа риза булды. Беренче премьера чыккан көнне спектакль вакытында бала үзенең диктомнан алынганын белгәч, тамашачының реакциясын күрсәгез, без сәхнәдә бөтенебез шак иттек тә калдык. Тамашачы дәррәү дигән гөрселдәгән бер аваз чыгарды. Без шул вакытта менә мин бик каушап борчылып эшләгән өчен шул тамашачының шул реакциясы мин хәзердән тынычлап әйтә алмыйм. Шул реакциясын ишеткәч, без спектакльнең шундый уңышлы булып чыгуына шулкадәр шатландык һәм бу спектакльнең шулай еллар буе барачагына инандык. Искиткеч, дулкынландыргыч мизгелләр булды ул. Һәм Исламия апа үзе дә һәр спектакль саен килеп, тамашачының җылаганын карап утырып, "Эй балаларым, минем артистларым, Исламия артистлары битсез, минем балаларым битсез" дип шулай шатланганнары хәзер дә күз алдымда. Исламия апага дуга булып барсын, ирешсен. Зур рәхмәт Исламия апага. Демәк, беренче спектакльнең тамашачының күңеленә үтеп кера алгандыр. Ренат әфәнде, ниндирәк сабак алырга икән менә бу спектакльне караганнан соң? Тормышта да менә ниндидер сорауларга җавап бирергә ярдәм итә аламы ул? Ниндидер бер дәреслек кебек инде мондый катлаулы вакыйгаларда калган. Чөнки бит инде әлеге тема дип әйтик, ятим баланы кемдер үстерә, андый хәлләр шулай ук була. Инде детдомнан да алалар балаларны. Аннары инде һәр кемдә бүген тулы гаиләдә дә үсә алмый, кызганычка каршы дип әйтәбез. Менә тормышта кешеләргә ниндидер бер теге уйланыр өчен җирлек булып тора аламы бу әсәр? Әлбәттә, баланы роддомда калдыралармы, балалар йортына бирәләрме, ул бәрбер үз юлын табачак, бәрбер ул кеше булып формалашачак. Ләкин аларга карата битараф булырга ярамый дигән уйларга китерә менә бу спектакль. Әлбәттә, тапкан ана түгел, баккан ана булачак. Нинди генә булмасын, ничек кенә булмасын, ул кеше бәрбер менә безнең спектакльдә да бит ул үз тудырган әти-әнисенең йөзенә карарга, күзләренә карап җавап эзләргә дип килә. Ул дөрестән дә ул шулай булачак та. Кеше бәрбер формалашачак кеше булып. Нинди генә булмасын. Лилия ханым, шул ук актерларга дип әйтик, бу очракта һәм Исламия апаның үзенә ниндирәк фикерләр ишеткәне булды менә бу әсәрдән соң? Тамашачыларның килеп манда, бәлки шул ук инде театр белгечләреме, нәрсәләр, ниндирәк фикерләр җиткерәләр иде әлеге спектакль буенча? Бу спектакльне куя башлаган вакытта, гомумән, әнимне күрсез әле бу минем язган спектакльләрнең иң көчлесе булачак дия торган иде. Чөнки мондый теманы бер театрларда миңа калса, мин бары тик шул ничек кичер мине әнкәй дигән спектакльне гына беләм инде мин, именно менә шушындый темага кагылышлы. Һәм менә бу минем иң көчле спектакльләрнең берсе була дип, шушы сүзне әйтеп килде инде ул. Шуннан да мондый темаларны затрагивать иткән спектакльләр әз. Минем өчен менә бу тема бик авыр булды. Мин әнигә дә әйткәнем булды. Әним әйтә, мин бу спектакльдә мондый тискәре образны уйныйсым килми, баласын калдырган дип. Чөнки бердән-бер бала булгач, минем өчен ул авыр тоелды инде. Әни әйтә, ярар кызым, һаман положительный геройларны, голубая героиняларны уйнап җөрә булмый, менә мондый образларны да тудырып кара әле. Дигәч инде без менә бу спектакльгә әним миңа шушы аталып язды дип әйттем бит инде, шушы спектакльдә мен ул рольне уйнап чыгарга туры килде. Миңа дөрестән дә бик авыр. Мин артистлар белән эшләгән вакытта да менә без бөтенебез күмәк эшләдек инде, бер-беребезгә ярдәм итешеп, менә булай эшләп карыйк, әйдәгез, булай эшләп карыйк дип инде. Шуңа күрә артистларга чиксез рәхмәтем зур. Мин аларны барсында хөрмәт итәм, ихтирам итәм. Һәр берсе әлбәттә үзләренең рольләрен төгәл менә ничек кирәк, шулай 10 ел дәверендә баруына карамастан, һаман да менә беренче чыгарган спектакль шикелле менә шулай уйнап баралар.
һәммәсенә дә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Әни кереп караган сайын, рәхмәт балалар, рәхмәт дип чыгып китә торган иде. Чөнки шуннан да менә кеше карап безнең спектакльләрне карап бетергәч, бөтен тамашачы җылап утыргач, әни менә күрәсезме, бу спектакль нинди көчле, нинди мәгънәле дип инде. Һәм һәрберсе спектакль беткәч тә тамашачы безнең янга килеп, рәхмәт сезгә бу спектакль өчен. Рәхмәт, әле без моның выездларга барып уйнасак та, әйтик, без менә аны Абхазияларга да барып уйнадык, без аны Ленинградта да, Санкт-Петербургта да уйнадык. Кая барсак та, кая барып уйнасак та, безгә бары тик рәхмәт сүзләре генә әйтәләр. Һәм бу иң зур бәя шулдыр инде, әйе. Тамашачы тарафыннан әгәр дә рәхмәт ишелә, сезгә барыгызга да бик зур рәхмәт, спектакльгә алга таба да зур уңышлар теләп калабыз, сау булыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә, сау булыгыз. Әлеге спектакль тамашачыны 10 елдан артык сәхнәдә җәлеп итеп тора ала икән, димәк, ул һәр чор өчен дә актуальлеген югалтмый дигән сүз. Исәнлектә күрешик.